жырлауын ишетеп таңып кала. Тагын бер елдан шулык Шөбрәлегә килгәч сорый. Сезнең авылда Габдулла дигән бер егет бик шәп җырлый. Кая ул егет дигәч, ул Магнитогорскига шахтага китте диләр аңа. Инде күпмедер вакыт үткәч, Магнитогорскига гастрольләр вакытында Рәшит Вахаповны Габдулла Рахимқулов үзе тыңларга дип килә. Шунда инде Рәшит ага аны танып ала да әйтә: Синең урының шахтада түгел, синең урының сәхнәдә дип аңа киңәш бирә. Һәм менә шушы сөйләшү халкыбызның легендар Габдулла Рахимқуловның язмышында хәлиткеч роль уйный. Үз чиратында Габдулла Рахимқулов бүгенге көндә татар эстрадасының иң популяр җырчысы, якташы ИлСафка сәхнәне ташлама дип киңәш бирә. Каршы алыгыз сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты ИлСаф. Zəngər gülmək